بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән без Имам Нававиның 40 хадис китабыннан хадисләрне укуны дәвам итәбез. Бүген без сезнең белән дүртенче хадисне укырбыз. Бу хадиснең икенче өлеше Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең анты белән башланып китә. Ант. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм ант итә. Фәваллаһу лләзи ла илаһа илля гайраху. Аллаһ белән ант итәмен. Дөреслектә ул Аллаһтан башка илаһи зат юк дип Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм ант итә һәм әйтә. Сезләрнең кайберләрегез ди, гомерләре буе ди, гомерләре буе җәннәт әһле гамәле кыла. Һәм гомеренең азагында җәһәннәм әһле кыла, гамәле кыла да утка керә ди. Һәм киресенчә, кайберләрегез гомерләре буе җәһәннәм әһле кыла, гамәле кыла. Гомеренең азагында гына җәннәт әһле гамәле кыла да җәннәткә керә ди. Һәм моңа кадәр Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, сез ди туганчы ук, аналарыгызның карнында яралгы булганда ук Аллаһ Тәгалә инде сезнең ашыйсы ризыгыгызны билгели, яшисе гомерегезне билгели ди, бәхетлеме, бәхетсезме булачагыгызны билгели ди, җәннәтлеме, җәһәннәмлеме булачагын да билгеләп куя ди. Бу хәдиснең икенче өлеше тәкъдир белән бәйле. Димәк, Бала ана карнында 120 көн булып, аңа фәрештә Аллаһ Тәгаләнең әмере белән фәрештә җибәрелеп җан өрелгәннән соң дүрт әйбер хакында язылып куела. Беренчесе ашыйсы ризык. Бала ана карнында булганда ук аның ашыйсы ризыгы язылып куела. Ягъни аның гомеренә гомер буе Аллаһ Тәгалә биргән гомер өчен аңа бюджет дип әйтәбез. Аңа язылып куела ризыгы. Ризык Аллаһ Тәгаләдән. Кеше хәрәкәт итеп шул ризыкны таба. Хәрәкәт итеп, кәсеп итеп, шушы ризыкны ала. Ләкин ул билгеле микъдарда. Ризык Аллаһ Тәгаләдән. Без ризыкны арттыра алабызмы дигәндә, без ризыкның бәрәкәтен арттыра алабыз. Күләмен түгел, ә бәрәкәтен. Ә ул бәрәкәт нәрсә ул? Ягъни син мөмкин ашарга, ашарга, ләкин син күпме генә ашасаң да, ул сиңа җитмәскә мөмкин. Бәрәкәтсез була. Бәлкем син аз гына ашап та, аның зур иттереп бәрәкәтен сибеп, ул синең тамагыңны тукландырып, гаиләңнең тамагы тук була. Ничек иттереп пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм бәрәкәтле ризык хакында әйтте, бер кешегә җиткән ризык ике кешегә җитә диде, ике кешегә җиткән ризык дүрт кешегә җитә диде. Ягъни бәрәкәте булса бу ризыкның, әлбәттә. Шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә кешенең ризыгын язып куйды. Икенче мәсьәлә ул да булса яшисе гомерен. Аллаһ Тәгалә менә бу мәсьәләдә әйтеп куйды. Һәрбер кешегә яшисе гомерен билгеләде. Кемгәдер 10, кемгәдер 20, кемгәдер 100 ел билгеләде. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә әҗәлен, әҗәл дигән сүз срок, вакыт мәгънәсендә китерелә. Һәм менә шушы билгеләнгән вакыт җиткәчтен кеше бер генә минут та соңга да кала алмый, ягъни алга да җибәрә алмый. Барысы да бу вакыт белән чикләнгән. Шунда бәхет Бәхетлеме, бәхетсезме булачагы, җәннәтлеме, җәһәннәмлеме булачагы хакында Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шулай ук билгеләде. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм хәдисендә әйтә: "Ма мин нәфсин манфуса илля ва кад катабаллаһу маканаха." Әгәр бәндәгә җан өрелде икән, Аллаһ Тәгалә аның урынын билгеләр ди. Җәннәтлеме, җәһәннәмлеме булачагын. Илля кад кәтәбәт шакыйәтән әү сагыйдә. Аллаһ Тәгалә аның бәхетлеме, бәхетсезме булачагын билгеләде, диде. Шунда бер кеше торды да әйтте: "Я Расулаллаһ, әфәлә нумәккис галә китабина ва надгу гамалуна?" диде. Ягъни, я Расулулла, әгәр дә барысы да язылган икән, тогда без бер нәрсә эшләмичә тик кенә утырыйкмы, язылганны көтеп, диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Игъмалу факуллу майсурун ләмма хулика лаху. Әмма ахлул сагадати фаяссируна лигамали ахлил сагада. Ва әмма ахлил шакава фаяссируна лигамали ахлил шакава диде. Сумма караа фа әмма ман агта ваттака ва саддака бил хусна. Ягъни, шунда бер ир сорады, я Расулулла, әгәр дә бар да язылган икән, безгә бер нәрсә эшләмичә тик кенә торыргамы соң дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Эшләгез, гамәл кылыгыз. Дөреслектә бәхет ияләре бәхет китерә торган гамәлләр эшләрләр, бәхетсезләр бәхетсезлек китерә торган гамәлләр эшләрләр, диде дә Төн сүрәсенең 5-6 аятләрен укыды. Ягъни Кешенең бәхетлеме, бәхетсезме булуы ул нинди дә булса чит факторларга бәйле түгел, бәлкем аның шәхсән үз эшенә бәйле. Бәхетле кешеләр бәхет китерә торган гамәл кылырлар. Бәхетсезләр бәхетсезлек китерә торган гамәл кылырлар. Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди Аятның башы Шәмс сүрәсендә 7-10 аятләрдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ван нафси ва ма савваха". Нәфес белән ант итәмен ди. Өйрәтте ул Аллаһ Тәгалә нәфескә яхшылыкны, өйрәтте ул нәфескә яманлыкны. Хәләк булды ди. Һәлак булды шул бәндә кем үзенең нәфсенә ияреп китте, диде. Ә котылды шул бәндә, кем ди нәфесен йөгәнләде, нәфесенә хуҗа була белде һәм изгелекләр кылды, диде. Димәк, изгелекләр кылуың яки синең эшләвең, шушы гамәл кылуың бер кешегә бәйле түгел, иллә мәгәр синең үзеңә генә бәйле. Аллаһ Тәгалә сиңа ике юл бирде. Яхшы юлны, яман юлны. Кеше үз ихтияры белән сайлап ала. Аллаһ Тәгаләнең язмышы кешенең ихтиярына бәйле түгел. Әгәр Ихтыяр булмаса, сайлау ирке булмаса, ул вакытта мизан да булмас иде, ул вакытта хисап та булмас иде. Алайсаң барысы да язылган булса, безгә нәрсәгә соң ул тогда мизан? Чөнки кеше үз ихтыяры белән, үз ирке белән сайлап ала. Һәм Аллаһ Тәгаләнең язмышы кешенең ихтыярына бәйле түгел, бәлкем Аллаһының язмышы үзенең Аллаһның чиксез гыйлеменә бәйле. Аллаһ Тәгалә үзенең чиксез гыйлеме белән без туганчы ук безнең нәрсә эшлиячәгебезне белеп, гыйлеме белән язып куйды. Әмма шушы гыйлем, әл-галим, Аллаһның сыйфаты, кешенең ихтиярына бәйле түгел, кеше үз ихтияры белән үзенең тәкъдирен салучы булып тора. Соңыннан Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм алдан әйтелгәнчә безне кисәтеп куйды. Иннәмәл әгъмалу бил хаватим диде. Дөреслектә, гамәлләрнең соңгысына игътибар бирегез, диде. Чөнки кеше гомер буе җәннәт әхел гамәле кылырга мөмкин. Намазын да укырга мөмкин, уразасын да тотарга мөмкин, зәкәтен дә, хаҗын да кыларга мөмкин. Ләкин гомеренең азагында шундый сыналырга мөмкин, ул Гамәлүл күфер, көферлек гамәле кылып, җан кылса, көферлек хәлендә, ул утка эләгер. Һәм киресенчә, гомеренең гомер буе җәһәннәм әһеле гамәле кылып, Гомеренең азагында җәннәт әһеле гамәле кылып, җәннәткә керү ихтималы бар. Шул сәбәпле пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм һәр даим дога кыладыр, Аллаһумма инни әсәлүкә хуснул хатима дип. Я Раббым Аллаһ Тәгалә, мин синнән хәерле ахыр сорыйм дип. Хәерле ахыр сорыйм. Хуснул хатима дип. Һәм сорыйдыр ие Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм инни агузу бика мин фитнатил махьяи вәл мамат. Я Раббым Аллаһ Тәгалә, мин синнән үлем алды фитнәсеннән сыгынамын дип. Чөнки үлем алды фитнәсе хак ди. Үлем алды фитнәсе хак ди. Шайтан Үлем түшәгендә яткан мөселманга килеп фетнә кылыр, аны диненнән яздырырга теләр. Син насара булып үл, син башка дин әһеленнән, мәҗүси булып үл дип, аны диненнән яздырырга теләр. Аның әнисе, әтисе сурәтендә килергә тырышыр. Мин сиңа су бирәм дип әйтергә тырышыр. Менә шушы очракта бездә татар халкында гореф буенча үлем түшәге янында яткан кешегә аның янында тәхлил әйтеп лә илаһ иллаллаһ дип аңа шушы шәһадәт кәлимәсен исләренә төшереп торганнар. Һәм авызы кипмәсен дип авызын чылатып торганнар. Шушы фетнәгә дучар булмасын дип. Шул сәбәпле Үлем алды фетнәсеннән дога кылу, саклану һәрбер мөселманның өстендә бурыч булып тора. Хөрмәтле дин кардәшләрем, менә бу хәдис безләргә күп дәресләр бирде. Беренчедән, баланың ана карнында үсү дәверләрен һәм Аллаһ Тәгаләнең көчен, кодрәтен күрсәтте, тәкъдир мәсьәләсен искә төшерде һәм Үлем алды фетнәсеннән сакланырга чакырды. Аллаһ Тәгалә һәрбарчабызга сөйләгән сүзләребезне көфер кылмыйча, сөйләгән сүзләребездән файда алырга насыйп әйләсен.